Эфирде яңалыклар тапшыру исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина эшли. Алга таба төп темалар. Тукай яр буе Россия күләм конкурста катнаша. ГЭС бистәсендә яшәүчеләр җиңеләчәк акчаларны бүлә. Шәһәрдәшләр хатасыз язарга өйрәнә. 25 ноябрьдә дөнья күләм татарча диктант акциясе узачак. Онлайн кассага күчүне 2019 елга кадәр кичектерәләр, әмма җайламаларны алып куярга киңәш итәләр. Ни өчен? ГЭС бистәсендә яшәүчеләр Тукай яр буенда халык тыңлаулары оештырды. Подрядчылар төзекләндерүнең икенче чиратын тәмамлый. Беренчесен 2016 елда тапшырдылар. Бүген шәһәрдәшләр районны яхшырту буенча тәкъдимнәрен җиткерде. Тукай яр буе Россия күләм бәйгедә катнаша. Әгәр җиңсә, өстәмә акчалар барлыкка киләчәк. Быйыл камыга төшә торган баскычлар амфитеатр түгәрәк сәхнә ясадылар, атынгычлар урнаштырдылар, балалар мәйданчыклары булдырдылар. Әлегә һава торышы уңай, карлар яуганчы төзекләндерүнең икенче чираты дәвам итәчәк. Элекке ни белән чагыштырып булмый инде. Бик яхшы ясаганнар. Балалар белән җиребез, внучкаларым белән алып чыгып, кышкыны дәген монда ниләр бит якты, шундый матур була. Мин инде уйлыйм, әле тагында матурланыр, ГЭС тагында яшәрер. И менә без инде пенсионерларга, олы кешеләргә, яшь кешеләргә дә, бала чагаларга да монда бик матур, что ял итәргә урын бар, качелләр бар. Шәһәрдәшләр төзекләндерү белән канәгать, һәм мәтләкләре дә бар. На сегодняшний день люди, значит, смотрят, что нужно очистить водоем. Но это очень трудоемкая затрата. Это, прокат на сегодняшний день, это неподъемное даже. Мы сейчас хотим видеть и выходим с предложением, чтобы доделали вторую очередь нашей набережной, чтобы мы вышли вот до светофора, вот до этого моста, где за Меликесе у нас есть подъем. Быйыл ял итү урыннары Россия күләм бәйгедә катнаша. Әлегә шәһәр катнашу өчен материаллар әзерли. Исемлектә Тукай яр буе да булачак. Кышын 3нче чират буенча халык тыңлаулары уздырылачак. Әгәр Тукай яр буе бәйгедә җиңә икән, шәһәрдәшләр төзекләндерү проектына җиңгән акча күләменнән чыгып, өстәмәләр кертә алачак. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Кәрим Тинчурин бульварын узган атнада гына куллануга тапшырдылар, якын тирәдә яшәүчеләр инде ремонт сорый. Алар спорт тренажерлары дөрес беркетелмәгән ди, җайламалар селкенә. Шәһәрдәшләр Комсомол районы башкарма комитетына хат та язганнар. Белгечләр Тукай яр буен төзекләндерү дәвам итә, Тинчурин бульварын шул программа кысаларында төзекләндерәбез. Шуңа хаталарны түзәтәчәкбез дип җавап бирделәр. Сегодня 21 ноября, 8 часов вечера. Вот сегодня пришло письмо с Комсомольского, с администрации Комсомольского района, что тренажеры исправны. Вот сейчас мы вышли гулять вечером. Вот, смотрите, в каком они состоянии. Ну это что это? Болтаются. Это же все болтается. Да тут вообще ни тренажер держаться не будет. Бүген көндүз Комсомол районы башкарма комитеты белгечләре хисап тоттым. Подрядчы оешма хатаны төзәткән. Иртәгә республиканың Росреестр хезмәте Татарстан халкы өчен кайнар элемтә оештыра. Телефон аша белгечләргә күчемсез милек объектларының кадастр бәясе буенча сораулар бирергә мөмкин. Телефон номерлары экранда күрсәтелгән, белгечләр иртәнге 8-дән төшке 12-гә кадәр җавап бирәчәк. Чаллыда яшь-пар контактсыз юл белән наркотиклар таратуда гаепләнә. 27 яшьлек Ират һәм аның 22 яшьлек иптәше билгеле бер урынга наркотик куйганда тотыла. Тикшерү барышында аларның арендалап торган фатирларында полиция хезмәткәрләре наркотиклар, психотроп матдәләр таба. Аларның массасы 260 грамм. Кулга алынучылар үзләренең гаебен таныды, җинаять эше кузгатылды. Дәүләт Думасы онлайн-кассага күчүне 2019 елга кадәр кичектерә. Чаллылылар бизнес-навигатор онлайн порталына кушыла. Бүген әлеге темалар эшмәкәрләр очрашуында яңгырады. Сораулар күп иде. Онлайн-кассага күчүнең 2019 елга кадәр кичектерелүе төп тема булды. Исегезгә төшерәбез. Төреле хезмәт күрсәтүчеләр 2018 елның 1 июленә кадәр онлайн-касса сатып алырга тиеш. Кайберәүләргә кичектерү бар, тик аларда касса техникасы алуны тизләтергә бурычлы. Я и очень настоятельно рекомендую не откладывать решение вопроса до крайней точки. Вот, иначе вы можете столкнуться с тем, с чем столкнулись предприниматели первой волны. То есть это ажиотаж, это жуткий дефицит оборудования,
Вот, естественно, все это спровоцировало дополнительные расходы, потому что тут же сформировался серый рынок услуг. Онлайн кассаларын алган кишилер исе бизнес-навигатор порталында тиркелерге тиештер. Бу аларга бизнеста көп мүмкинлеклер ача. Можно посмотреть, сколько примерно клиентов проходит в этом месте, сколько есть конкурентов, сколько уже создано подобных видов бизнеса, сколько есть поблизости тех, кто будет помогать ему. Кроме этого, можно воспользоваться функцией выбора объектов недвижимости, то есть подобрать помещение. Порталдан файдалану бушлай. Бу күнгә анда меңнән артык чаллы эшмәкәре тиркәлгән. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Шолыда тағын бір сәнәгать майданчыгы ясала суытқышлар җитештерүче Хайр компаниясы 2019 елдан Шолыда кірю машиналары, телевизорлар һәм башка төрле көнкүреш техникасы да чыгара башлаячак. Бу Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов башлангычы. Әлеге максатка $1 миллион акча каралган. Яңа производствода 5 меңнән артык яңа эш урыннары булачак. 25 ноябрьдә Шоллыда да дөнья күләм татарча диктант акциясы узачак. Аның максаты татар телендә хатасыз язарга өйрәнүгә омтылу, әдәби татар телен кулланучылар даирәсен арттыру, орфографик һәм грамматик хаталарны тикшерү мәсьәләләренә игътибарны арттыру. Һәр теләгән кеше диктант язуда катнашып татар телен белү дәрәҗәсен сынап карый ала. Татарча диктант 9 илдә һәм 20 төбәктә узачак. Алар арасында Казан, Мәскәү, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Ижау, Уфа, Казахстан, Кыргызстан, Германия, Гарәп Әмирлекләре, Украина, Чехия, Азербайҗан. Шолыда диктантны 2 мәйданда язырга мөмкин. Катнашырга теләүчеләрне Йоршалы педагогия университеты һәм 2-нче татар гимназиясе биналарында иртәнге сәгать 10-да көтәләр. Бүгенге менә позитив яңалыклар гына теләп мин сезнең белән саубуллашам. Исән сау булыгыз. С 21 по 26 ноября состоится белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КамАЗ. Только до 26 ноября. Возьми норку в рассрочку от 2500 рублей в месяц без переплаты и первоначального взноса от фабрики Ангелина Сэм. Выставочный центр Экспокама. Фестиваль молодого меда «Пасека Пегановых» с 20 по 26 ноября в ДК КамАЗа. При покупке 1 килограмма меда, килограмм цветочного меда в подарок. Хотите, чтобы ваш ребенок развивал логику, воображение, был усидчив, имел фотографическую память и стремительно добивался всех высот? Тогда приходите в учебный центр «Смарт» на занятия по ментальной арифметике, и уже скоро вы заметите у вашего ребенка аналитическое мышление, уверенность в себе, быстрый и гибкий склад ума. Учебный центр «Смарт», проспект Чулман, дом 36-7, телефон 78 48 48.